Россия-Қытай бизнес-форумы бұл күннің ең төп вақиғасы. Оның пленар отырышында Рүстем Миңнеханов белән Михаил Мишустин да катнаштым. Чыгышында премьер-министр үзара хезмәттәшлекне ныгыту ике илнең дә икътисадына уңай нәтиҗә ясар дип билгеләп үтте. Хәзер безнең алда торган төп бурыч ике яклы сәүдәне, логистика юлларын арттыру, технология һәм инновацияләр тармагындагы мөнәсәбәтләрне ныгыту дип ассызыклый. Ул Кытай спортчыларын киләчәк уеннарына да чакырдым. Алар 2024 елда Казанда оештырылачак. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Россия президенті Владимир Путин март айында КНР рейсі Си Цзиньпин белән очрашуда Кытайларны киләчәк уеннар дигән халыкара турнирда катнашырга чакырган иде инде. Алар язын Казанда узачак. Кытай командаларын быел сынап кара уеннарында һәм 2024 елда төп ярышларда көтеп калабыз. Главный турнир в 2024. Рөстем Миңнеханов мондый кулачлы уртак форумнар уздыруның әһәмиятен билгеләп үтте. Безгә хезмәттәшлекне арттырырга кирәк. Пандемия вакытында актив рәвештә эшләп булмады. Хәзер исә партнерларыбызның моңа әзер икәнен күрәбез ди ул. Те проекты, которые были, все они реализуются. Вот, большой проект Хайер, значит, поставка компонентов по другим направлениям. То есть все это работало, но не так интенсивно, как хотелось бы. Сегодня такая возможность есть. Вот мы уже ряд встреч провели. Наши братья-китайцы тоже скучают по нас. Кичә Рөстем Миңнеханов Шанхай мэры белән дә очраштым. Алар мәгариф өлкәсе мәсьәләләре, Казаннан Шанхайга туры авиарейслар ачу турында фикер алышам. Узган ел Татарстан белән Кытай арасында товар әйләнеше 60%-ка диярлек артып, 1 миллиард доллар ярымга җиткән. Күрсәткечләрне арттыру өчен Татарстанга яңа инженеринг җиһазларын китертү тәкъдиме белән дә чыктылар. В России работаем уже 15 лет. Так. Если у вас в республике есть запросы, интересы к строительству, можно обратиться. Наши предприятия очень серьезно работают. Только товарооборот в прошлом году на 58% вырос, несмотря на то, что мы не могли сюда ездить, они к нам не могли. Мы видим здесь огромный интерес к России, к нашей республике. Ну и у нас есть серьезные планы. Соңыннан Рөстем Миңнеханов Хэфэй шәһәренә юл алды. Монда ул Аньхой губернаторы Вань Цинсян белән очрашам. Провинциядә 61 миллион кеше яши. 2017 елның июнендә Татарстан һәм Аньхой арасында сәүдә-икътисади, фәнни-техник һәм гуманитар хезмәттәшлек хакында килешү имзалана. Подобные события, как бизнес-форум в Шанхае, наш визит в вашу прекрасную провинцию, это результат поистине беспрецедентных отношений между нашими странами, которые стали возможны во многом благодаря стратегическому руководству и личным усилиям наших глав государств, господина Си Цзиньпина и господина Путина. Хәзер Казанда 2000 Кытай студенты белем ала. Шуңа Рөстем Миңнеханов фәнни һәм гуманитар өлкәләрдә эшне көчәйтергә тәкъдим итте. Очень важно развивать наше сотрудничество в области гуманитарной сферы. Ваша провинция и наша республика являются ведущими научно-образовательными центрами. Провинция губернаторы исә Кытай һәм Россиянең электән үк яхшы партнерлар булуын ассызыклады. Моннан тыш Татарстандагы күп кенә уңышлы проектлар нәкъ менә Кытай тәҗрибәсенә таянып тормышка ашырыла. Мөнәсәбәтләрне тагын да ныгытыр өчен Рөстем Миңнеханов кытайлыларны сентябрьдә Казанда узачак бизнес-форумга чакырды. Рүзәл Шарипов, Яңа Гасыр каналы.